Исәмісіз Чәршәмбе яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфулины таныштырам. Бүген безнең программада. Болташ районының Нурма авылында яшәүче гаилә яңа йортлы булды. Нурия апасына Равилави белән бу йортта хәерле озын гомер. Өлкән яшьтәгеләргә йорт салырга кем ярдәм иткән? Бу хакта Лиана Бәхтиева. Такси базарында рәсми рәвештә теркәлгән йөртүчеләр саны кимей. Бик кирәк булганда бик тормыйсың инде бәядән. Но хәзерге вакытта күп кеше шөгыльләнә аның белән. Яңа законның йогынтысы турында Илдар Сафиуллин. Яшь мөгаллимнәрне укытучы һөнәренә багышлау тантанасы. Һәр даим һөнәри үсешкә омтылырга, үз эшенең устасы булырга ант итәм. Ант иттеләр, мәктәптә калырлармы? Моның өчен нинди чаралар күрелә һәм күрелергә тиеш? Гөлназ Сәйфетдинова репортажы. Республикада өлкәннәр декадасы дәвам итә. Бу аларга ихтирам белдерү. Әлеге бун вәкилләре турында кайгырту, шәфкатьлелек һәм игелекле эшләр мөмкинлеге. Лаеклы ялда булучыларга күп төрле чараларда катнашу. Мунча һәм чәч торашханәләргә, музейларга бушлай йөрү мөмкинлеге бирелә. Кемнәрдер бәхет безгә күктән төште дип сөенә. Болташ районы Нурма авылында яшәүче Нурия Газизова белән Равил Камалетдинов бу көннәрдә яңа өйле булды. Бу хәйрия эшчеләрнең күмәк ярдәме. Өлкәннәр шатлыгын Лиана Бәхтиева уртаклашып кайтты. Ашһаду ан ла илаха илляллах. Нурия Газизова һәм Равил Камалетдиновларның яңа салынган өендә азан яңгырый. Бүген монда Коръән ашу уза. Авылдашлар бер өстәл артына җыелып матур теләкләрен әйтте. Нурия апасына Равилави белән бу йортта хәерле озын гомер телибез. Нурия апага 66 яшь, ул балачактан беренче группа инвалид. Авыруына карамастан бик аралашучан танышлары күп. Ире белән дә аны дусты таныштырган. Равил Камалетдинов икенче группа инвалид, балыкка йөрергә ярата. Бүгенге чарада да шул сәбәпле булмады. Хуҗалар яңа өйгә күченгән инде. Алар безнең карамакта 20 елдан артык. Без борчыладыр аның ие өчен, начар суыклар буладыр бит инде, кыш көне суык буладыр иләр. Бүгенге көндә менә аңа мунча да салып бирделәр, иде салып бирделәр. Бу гаилә моңарчы яшәгән өйнең идәннәре, диварлары чирегән, тәрәзәләре ватылган. Шул сәбәпле салкыннар җиткәч, өлкәннәр өйдә дә җылы киенеп йөрергә мәҗбүр була. 2 ел элек хәйриячеләр гаиләгә яңа мунча төзеп бирә. Быел исә яңа йорт салалар. Бушыннан да бергәлә башкарылган эш була. Кемдер төзелеш материаллары җир алып килгән, кемдер койма тота. Барлыгы бу эшкә 80-нән артык хәйрияче кушыла. Аллаһ та ризалыгы өчен, үз Аллаһ Тәгаләнең рәхимлеген өмет итеп, шушы эшкә катнаштылар. 10 июньдә беренче фотография салган, ничек фундамент казыла башлаган. Даими гел шушы эш белән шөгыльләнәбез. Бу үй быел күтәрелсә, әле берсе дә әйтмәгәндер, үткән ел бу авылда 2 ирләре үлгән, 2 хатын кызга, икесе дә 40 яшьләр тирәсендә хатын кызга ян корма төзелде. Нурма авыл җирлегендә 3700 кеше яши. Өлкәннәр, мохтаҗлар, инвалидларга даими ярдәм күрсәтәләр. Җирлектә шундый эшмәкәрләребез бик күп безнең, 100дән артык алар. Һәрберсенә мөрәҗәгать итәбез, нинди эш башкарырга уйлыйбыз, нинди тармакка кирәк, мәчетме, мәктәпме, детсадмы, авыл юлынамы, менә шушындый мохтаҗларга йорт салыргамы, аларга булышабыз менә шул эшмәкәрләр ярдәме. Нурия Газизова яңа өйгә сокланып йөри. Тәрәзә төбенә матур гөлләр утыртырга тели, кунаклар җыеп, аларга тәмле ризыклар ашатырга хыяллана. Нурия Газизованың иртәгә туган көне аңа 67 яшь була. Гомер бәйрәменә дә өлкәннәр көне уңаеннан да бу зур бүләк булды ди ул. Лиана Бәхтиева, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Якын көн чыгышта килеп чыккан хәл турындагы хәбәрләрдән соң Россия авиациясе илнең авиакомпанияләренә Иран, Израиль һәм Гыйракка шуларны чикләп торырга кушты. Кайбер оешмалар инде Тель-Авивка рейсларны туктатты. Дубайга да хәзер Таҗикстан, Пакистан һәм Оман аша уратып очалар. Мисал өчен хәзер Мәскәүдән анда кадәр 2 сәгать ярымга озаграк барасы. Казан аэропортында хәбәр итүләренчә, бездәге рейсларда үзгәреш юк. Рейслар расписание буенча башкарыла. Казанның Габдулла Тукай исемендәге халыкара аэропорты гадәти режимда эшли.
Татарстанның туристлык агентлыклары берләшмәсендә белдерүләренчә, Иранда республикадан очкан туристлык төркемнәре юк. Әлеге юнәлеш бездә популяр түгел. Израильгә күбрәк Мәскәү шаярмышлар. Нигездә бу ике гражданлыгы булган кешеләр. Если говорить о туристах в Израиле и Иране... Соңгы берничә атнадагы вазгыять катлаулы булу сәбәпле Израиль белән Иранда оешкан туристлык төркемнәре юктыр. Үзлегеннән киткән туристлар да бардыр дип уйламыйм. Шуңа күрә бу илләрдән безнең гражданнарны чыгару ихтыяҗы тумый. Поэтому говорить о том, что кого-то нужно специально вывозить в связи с сложившейся ситуацией, не приходится. Бүген бөтен ил буенча халыкны гадәттән тыш хәлләр вакытында кисәтү системасын тикшерделәр. Көндезге 10:40 минутта игътибар барыгызга да дигән гражданлык оборонасы сигналы бирелде. Аннан соң сирена тавышы яңгырый башлады. Телевизион һәм радио каналлар беразга эфирын туктатып торды. Экраннарда халыкны кисәтү системасының әзерлеген тикшерү бара дигән язу чыкты. Казанда сирена тавышы бирүче җайланмаларның берсе Назарбаев урамындагы метро электротранс бинасына урнаштырылган иде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре әйтүенчә, мондый тикшерү эшләр елына 2 тапкыр март һәм октябрь айларында үткәрелә. Такая проверка проводится в целях изучения количества сирен, которые имеют неисправности. Мондый тикшерү төзек булмаган сиренларны ачыклау өчен үткәрелә. Андыйларны ремонтлыйбыз. Игътибар барыгызга да дигән сигнал сиренлар ярдәмендә бирелә. Моның өчен тагын ашыгыч хезмәтләрнең автомобильләрен, завод, фабрика, предприятиеләрдәге гудокларны файдаланырга ярый. Сирена тавышын ишетсәгез, мөмкинлек булганда радио һәм телевидениене кабызырга һәм алар биргән мәгълүматны тыңларга кирәк. Доступный федеральный телеканал, радиоканал и прослушать соответствующие сообщения. Бүген Татарстан югары судында үз йортына ут төртүдә гаепләнүче Эльмира Горданова эшен карый башладылар. Исегезгә төшерәбез, янгын Тукай районында узган елның июнендә килеп чыккан иде. Ут эчендә 7 кеше. Горданованың 4 баласы, ире, абыйсы һәм әбиләре һәлак була. Эльмира үзе ишек алдында калган. Белгечләр көлгә әйләнгән үй урынында янучан матдә билгеләрен таба. Хуҗабикә хатынга карата үтерү һәм алдан уйлап милеккә зыян салу матдәләре буенча җинаять эше ачылган. Горданованың эшен присяжныйлар суды карый. Утырыш ябык ишекләр артында үтә. Россиядә рәсми рәвештә теркәлгән һәр икенче таксист эшеннән китә. Такси бәясе 2 тапкыр диярлек артты. Казнага 80 миллиард сум салым кирми калган. Бу такси турындагы федераль законның беренче легантысы дип белгечләр. Ул узган елга мәлгә кергән иде. 1 октябрьдә Татарстанда федераль канунга туры китереп, таксида пассажирлар һәм багаж ташуны оештыру законын кабул иттеләр. Анда яңа таләпләр бар. Алар да такси эшендә кыенлыклар китереп чыгара. Теманы Илдар Сафиуллин дәвам итә. Автомобиль беру в аренду. Илдар Биктимиров берничә ай элек кенә Россиядәге зур агрегаторларның берсендә такси йөртүче булып эшли башлаган. Автомобильне арендага алган. Федераль канундагы яңа таләпләр миңа әллә ни кагылмый ди, чөнки бөтен документларны компания терки. Яңа законга карата аның үз фикере. Чуть-чуть копеечку влетит. Бу әлбәттә чыгымнар таләп итәчәк, ләкин бизнес чыгымсыз булмый, эшләргә кирәк, акчаны да санау мөһим. Мин үз мәшгуль буларак теркәлергә телим. Шуңа яңа законны җентекләп өйрәнәм. Такси турындагы федераль закон нигезендә яңа таләпләрне үтәргә кирәк. Булар барсы бергә якынча 300 мең сумга төшә дип белгечләр. Мисал өчен, хәзер таксистларга гадәти ОСАГОдан тыш пассажирларның тормышын һәм сәламәтлеген иминиятләштерү шарт. Машинаның төсе туры килмәсә, яңадан буярга кирәк. Көн сайын рейска чыкканчы медицин тикшерүе узу мөһим. А если вот свое, там сложновато. Котлаулы әлбәттә, анда үзенчәлекләр бар, яңа таләпләр буенча машина иске булырга тиеш түгел. Ак яки сары төстә булуы да шарт. Бөтен кеше дә бу таләпләрне үти алмаска да мөмкин бит. Шуңа күрә күпләр таксидан китә. Адгы таләпләр йогынтысында такси базарында эшчеләргә кытлык барлыкка килә. Казанда гына игъланнар сайтында агрегаторлар 1000 артык такси йөртүче эзләй. Белгечләр әйтүенчә, рәсми рәвештә теркәлгән һәр икенче кеше китә. Татарстан буенча да шундый хәл. Все больше будет уходить в серый рынок. Бик күпләр соры базарда эшләячәк, чөнки яңа закондагы техник таләпләрне үтәү, медицина күзәтүләре узу мөмкин эш түгел. Это просто нереально. Если только оно как-то объединяться, через кого-то проходить. Таксидан файдаланучы халык бу үзгәрешләр бәя артуга китерәчәк дип фаразлый. Артачак дип уйлыйм. Һаман артач кимигә бармый бер нәрсәдә. Бар нәрсәдә артуга бара. Ну, кеше яшьләр җөрер инде барыбер.
Bizim yaştakiler жүрмәсен пенсионерлар. Такси дигәндә хәзерге заманда бик тиз транспорт инде ул. Бик кирәк булганда бик тормыйсың инде бәядән. Но хәзерге вакытта күп кеше шөгыльләнә аның белән. Мин бик карт кешеләрне күрәм. Бу очракта такси йөртүчеләрнең берничә юлы бар ди белгечләр. Агрегаторлар белән эшләп, керемнең 20-дән 45%-на кадәр өлешен аларга бирәләр. Үз мәшгуль булып теркәләләр һәм бөтен документларны үзләре рәсмиләштерә. Белгечләр әйтүенчә, соры базарда эшләүчеләр дә артачак. Икътисад министрлыгында хәбәр итүләренчә, Татарстанда 7000-нән артык машина йөртүче үз мәшгуль булып теркәлгән. Тик аларның һәммәсе дә таксист дигән сүз түгел. Продолжается, в сфере не хватает. Хәзер төрле мессенджерларда төркемнәр, чатлар барлыкка килде. Онда таксистлар клиентлардан турыдан-туры заказлар кабул итә. Ул рәсми рәвештә эшләми булып чыга. Закон гамәлдә һәм кызганычка каршы, ул такси базарында эшләүчеләрнең күпчелеге тарафыннан үтәлми. Такси турындагы федераль законны камилләштерү буенча Россия Дәүләт Думасы депутатлары да үз фикерләрен белдерә. Бу хәлне таксистлар да, агрегаторлар да, пассажирлар да түземсезлек белән көтә. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда яшь мугалимнәрне укытучы һөнәренә багышлау тантанасы узды. Елда үткәрелә торган вакыйга бу ел укытучылар көне алдыннан оештырыла. Быел гына уку йортын тәмамлап эшли башлаучыларны Адамнар мәктәбенә җыйдылар. Мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин республика рәисенең котлавын җиткерде. Мугалимнәр һөнәргә тугры калырга ант итте. Аны бузмасыннар, мәктәптән китмәсеннәр өчен республикада ниләр эшләнә? Кадрлар кытлыгы мәсьәләсен хәл итә алганнармы? Булар хакында Гөлназ Сейфетдинова репортажында. Укытучы бик авыр, ягъни системында документация буенча да, мен үземә балалар белән эшләргә яратам. Мин үземне таптым дип уйлыйм бу профессиядә. Укытучы һөнәренең мактаулы да, котлаулы да икәнен аңларга бер айда җитә. 20 яшьлек Зиләдин Мөхәммәтова Арча педагогия көллиятын тәмамлап, туган ягы Күкмарада эшли башлаган. Дөрес курсларыннан барысы да мәктәпкә китмәгән. Безнең төркемдә 25 студент иде, 19-ы менә мәктәптә эшли, 6-сы мәктәпкә эшләргә кермәде. Укытучы булып эшләүдә бит ул балалар белән эшләгәч, үзеңне гел яшь хис итәсең. Хәнде яшь бара дигәндә, күңел бара теге бала чагалар сыман теге. Сез ничә яшьсең әле? Мен 23 кенә, но бары теге яшь бара. Зиннур Исламов Актаныш мәктәбендә белем бирә. КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институтында математика һәм информатика мөгаллиме булырга максатчан укыган. Бу вазифада 5 ел эшләргә тиеш. Дәрестә элек без китаптан укыган булсак, аларга китаптан укып кына белемне кертеп булмый хәзер. Бары теге компьютер ярдәмендә яки презентациялар, яки компьютерны үзен күрсәтеп анда күбрәк практик белән аларга хәзер белем керә инде. Быел республика мәктәпләренә 1000-нән артык яшь укытучы килә. Бу залда 300-ләбе. Мәгариф һәм фән министры республика рәисенең котлау сүзләрен укыды. Мөгаллимлек тәҗрибәсеннән чыгып, үз киңәшләрен бирде. Безнең максат бүген яшьләрне, менә шушы һөнәр сайлаган яшьләрне, эшкә килгән яшьләрне саклап калу. Аларга мәктәпнең гүзәллеген, матурлыгын, аның нинди әһәмияткә ия икәнлеген аңлатып. Яшьләр мәктәптә бар җаваплылыкны тоеп, намус белән эшләргә һәрдаим камилләшергә әзербез диләр, ант итәләр. Һәрдаим һөнәри үсешкә омтылырга, үз эшемнең остасы булырга ант итәм. Антлар әйтелә, әмма хәзер мәктәпләрдә укытучыларга кытлык. Уку елы башланыр алдыннан 2000 кеше җитми иде. Аны бу яшьләр генә дә каплап бетерә алмый. Безнең укытучылар җитми дип әйтү ул дөрес, җитеп бетмәй. Әмма ләкин фәннәр укытылмаган фәннәр юк. Берничә мәктәптә уку башында бар иде. Безнең 2000-гә якын укытучы җитмидер. Хәзерге вакытта аларның саны әлбәттә кимеде. Бу ни өчен кими? Бу яңа укытучыларның безнең системага килеп тулу белән аңлатылмый, менә ниләрнең нагрузканы дип әйтгәндә сәгатьләр санының укытучыларга арту белән аңлатыла. Республикада яшь укытучыларга беренче 3 елда хезмәт хакына өстәп ай сайын 2500 сум акчалата ярдәм гамәлдә. 2016 елдан ихтыяҗ аеруча зур булган фән укытучыларына стипендия проекты бар. Ул республика рәисе ярдәме белән тормышка ашырыла. Студентлар 15000 стипендия алып укый. 5 елда шушы проект буенча республика мәктәпләренә 565 укытучы килә. Алар КФУ
Яршаллы һәм Алабуга уку йортларын тәмамлаучылар. Хәзерге вакытта шушы программа буенча тагын 700-дән артык студент белем ала. Моннан тыш районнарда яшь укытучыларга 100-200 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган булышлык бар. Мөгаллимнең уртача хезмәт хакы дәресләр санына карап 53 мең сум тирәсе. Министр төбәк дәрәҗәсендәге кертелгән чаралар гына җитми, укытучыларны мәктәптә калдырыр өчен федераль дәрәҗәдә карарлар кирәк дип ассызыклады. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Казанда мәгариф хезмәткәрләре йорты барлыкка киләчәк. Башкала шулай ук балалар бакчасы һәм мәктәпләр саны буенча илдә лидерлар рәтендә. Яшь укытучыларга грантларның күләмен арттырырга мөмкиннәр. Бу хакта бүген Илсур Метшин укытучылар көн алдыннан мөгаллимнәр белән очрашуда җиткерде. Ачылыш дигән яңа гимназиядә педагоглар династиясе вәкилләре, конкурс җиңүчеләре, шулай ук башка төбәкләрдән һәм чит илләрдән күченеп килгән укытучылар җыелган иде. Соңгы 10 елда шәһәрдә 25 мәктәп һәм 90 балалар бакчасы төзелә. Соңгы 5 елда Казан педагоглары 70 тапкыр ел укытучысы дигән республика һәм федераль конкурсы призеры һәм җиңүчесе була. 50 мөгаллим ел саен 30 мең сум күләмендә грант ала. Илсур Метшин аның суммасын яңадан карарга кушты. Образование для города и вообще социальной инфраструктуры. Мәгариф өлкәсе шәһәр бюджетында зур урын алып тора. Аның 3тән 2 өлеше социаль тармакка юнәлтелгән. Чөнки шәһәр өчен мәгариф системасы өстәмә белем бирү юнәлеше иң мөһим өлкәләрнең берсе. Социальная инфраструктура, это образование, это наши дети, дополнительное образование. Казанда метро станцияләре янындагы вакциналаштыру буенча мобиль пунктлар якшәмбе көне үз эшен туктатачак. Тимер юл вокзаллары янәшәсендә урнашкан нокталарга бу үзгәрешләр кагылмый. Прививка кодату өчен шәхесне рослаучы документ булу зарур. Мобиль пунктлар эшли башлау белән Казанда 20 меңнән артык кеше гриппка каршы вакцина ясаткан. Иң зур активлык Имәнлек, Җиңү проспекты һәм Яшьлек станцияләрендә күзәтелә. БРИКС саммиты алдыннан Казанда һаваның эчә торган суның чисталыгы һәм радиацион мөхит тикшереләчәк. Бу эшкә 250 медицина хезмәткәре җәлеп ителә. Санитар режимның көчәйтелүе турындагы мәкаләне «Реальное время» интернет газетасыннан укый аласыз. Россия президенты ярдәмчесе, Россия диңгез коллегиясе рәисе Николай Патрушев бүген Яшел Үзәннең сундалар төзү заводында булды. Ул яңа җиһазлар урнаштырылган җитештерү цехларын карады. Ондагы яңарту, читилне алмаш продукция эшләп чыгарырга һәм инновацияле проектларны тормышка ашырырга мөмкинлек бирә. Николай Патрушев һәм Алексей Песошин Акбар суднолар төзү корпорациясе эшчәнлегенә багышланган киңәшмәдә дә катнаштылар. Анда дәүләт оборона заказлары буенча килешүләр үтәлеше, пассажир флоты төзелеше турында фикер алыштылар. Патрушев ассызыклаганча, корабль һәм суднолар төзелеше даими алып барылырга тиеш. Августта эшкә керешкән дипломатка уңышлар теләп, киләчәк хезмәттәшлек юлларын билгеләделәр. Бүген Татарстан Дәүләт Советы рәисе Үзбәкстанның Казандагы генераль консулы белән очрашты. Надирҗан Косымов әйткәнчә, ике республика арасындагы багланышлар ныгый бара. Татарстан җитәкчелегенә үзбәк телен өйрәтә торган якшәмбе мәктәбе ачуда теләктәшлек күрсәткәне өчен рәхмәтле булуын белдерде. Фәрит Мөхәммәтшин республикада 15 мең үзбәк яшәве, алар өчен халыклар ассамблеясында яхшы шартлар булдырылуы турында сөйли. Приятно, что наши такие дружественные отношения Узбекистана с Россией, с Татарстаном в частности, очень тесные, очень сплоченные. Объем товарооборота, взаимные визиты, подписанные соглашения, межправительственные, межрегиональные, межпромышленности, там нефтяники, узбекские нефтяники, грузовики. Тесно сотрудничаем и хорошо живем. Для нас это очень важно, для Татарстана. Киләсе елга Татарстан бюджетында дефицит булырга мөмкин. Узган республика казнасында керемнәр һәм чыгымнар саны 1,8 иде. Бүген Татарстанның Дәүләт Советында парламент тыңлаулары узды. Анда республиканың төп финанс документы, бюджет проектын карадылар. Ул 85%ка социаль юнәлешле, төп программаларны үтәүгә йөз тотыла. Киләсе елга керем һәм чыгымнар өлеше арттырылачак, дефицит 13 миллиард ярым сумны тәшкил итәчәк. Депутатлар айрым бер юнәлешләргә финанслар аз бүленеп бирелгән. Торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә, яшь бунда ватанпәрвәрлекне тәрбияләүгә юнәлтелгән проектларга, бюджеттагыларның хезмәт хакларын күтәрүгә күбрәк финанслар сорыйлар. Икътисадның тотрыклылыгын һәм алгарышын тәэмин итү өчен барлык тармакларның да нәтиҗәле эшләүе мөһим диләр.
Ул бик киренке хәлдә инде формалаштырылды. Монда инде безнең керемнәрдә һәм чыгымнарда без бит инде 13 миллиард ярым тоткылык дидек. 2нче елга, 25нче елга. Шуңа карамастан безнең бюджетыбыз, без әйтәбез инде, ул керем белән чыгымнарыбыз балансирован дибез. Бу аңлата менә безнең бюджетыбызда барлык чыгымнар да керемнәр вакытында тулаем кергәндә барысы үтәлешәлек ди. Һәм инде республикада хезмәт хакы күтәрелүдә каралган, һәм инде безнең программалар эшләүдә каралган. Киләсе елга тулаем төбәк продукты 2,9% арттырачак. Ул 5 триллион 529 миллиард сум була дип фаразлыйлар. 2026 һәм 27 елларда бу күрсәткечләр тагын да үсәчәк. Шулай ук инвестициялар күләмен дә күбәйтергә җыеналар. Ул 1 триллион ярым сумга җитәр дип планлаштыралар. Бюджеттагыларның хезмәт хакында күтәрергә җыеналар. Бюджет проектын әле алга таба да караячаклар. Моның өчен махсус эшче төркем булдырганнар. Республиканың төп финанс документына үзгәрешләрне парламентның киләсе утырышында 9 октябрьдә кертеп бетерәчәкләр. Фәрит Мөхәммәтшин хөкүмәтне һәм муниципалитетларны ил күләм проектлар һәм федераль программаларда актив катнашырга чакырды. Вот такого количества программ ни в советское время не было, а сегодня столько их много. И по отраслям, и по дворам, и по дорогам, и школы, и больницы, и детские сады, и учреждения, и так далее. Нас очень, в общем-то, расстроило то, что многие главы муниципальных образований нашли легкий такой выход написать письмо Раису Республики Татарстан: помоги построить школу, помоги построить садик, помоги благоустроить дворик там. Есть программы. Давайте будем ориентировать муниципалитеты, да и министерство, ведомства. СВОда батырлар шәһәләк булган Данил Сәитов хөрмәтенә Казан инновация университеты күлиятендә Герой партасы булдырылды. Ул бирдә белем алган. Каһарман якташыбызны искә алырга мөгаллимнәре, бергә укыган иптәшләре, әти-әнисе килде. Данил Сәитов 1 ел элек көрәштәшләренең гомерен саклап калып батырлар шәһәләк була. Аны бары 21 яшь иде. Үлеменнән соң ул батырлык орденына лаек дип табыла. Герой партасында да яңа фотосурәтләре, каһарманлыгы хакында мәгълүмат урын алган. Бу өстәл янында бары тик яхшы укучы малай кызлар, олимпиада җиңүчеләре һәм җәмәгать эшендә актив булган яшьләр утырачак. Татарстанда ныклы гаиләләр аллеясы дип аталучы агач утырту акциясе башланды. Бу чарага беренчеләрдән булып Кама Тамагы районында кушылдылар. СВОда катнашучылар, төрле конкурс җиңүчеләре, җәмәгать эшләрендә актив катнашучылар Туфан Миннулин паркында 10 юкә утыртты. Бу акцияны демография ил күләм проекты кысаларында Бердәм Россия партиясы уздыра. Агачларны барлык районнарда утыртачаклар. Татарстанның тату гаиләләре аллеясы республикада гаилә кыйммәтләрен ныгыту өчен күркәм традициягә әверелергә тиеш торучылар. Бүген Казанда өлкән яшьтәге һәвәскәр артистлар арасында үткәрелүче Балкыш фестиваленең гала концерты узды. Филармония сәхнәсендә вокаль-инструменталь, фольклор ансамбльләре артистлары, җырчылар, биючеләр чыгыш ясады. Иң яшь катнашучыга 55, иң өлкәненә 99 яшь. Йөрәкләре исә һаман да 18дә. Фестиваль 2012 елдан бирле Татарстан рәисе ярдәме белән үткәрелә. Рөстәм Миннеханов өлкәннәр декадасын югары дәрәҗәдә үткәрү бурычын куйган иде. Еллар үтеп тә яшьлек дәртен югалтмаганнар белән Алия Сабирова да аралашып кайтты. Балташ районынан Еткәр ансамбленең исеме туры килә. Чирек гасыр татар халкының бай мирасын саклый алар. Кулларында думбра, курай, кубыз, күңелләрендә моң. Безнең инде халык җырлары менә безнең бугында гына калмасын, яшь буынга барып җитсен дип инде без шушы үзебезнең халык җырларын башкарырга тырышабыз. Сәхнәдә йөзгән аккышлар кебек алар. Гармония бию коллективы артистлары вальс әйләнә. Иң өлкәненә 88. Яшькә карамыйлар, күңел картаймый диләр. Энергия алабыз. Әйе. Картаерга бирми безгә мондай шөгыль. Мәскәү шәһәрендә, Поклонный горада,
Санкт-Петербург шәһәрендә, Сочида, Казанда инде гел чыгыш ясап торабыз. Менә шундый конкурсларда катнашабыз. Сәхнә тоткан өлкәннәрнең һәммәсе Балкыш фестивале лауреаты. Бүген 21 районнан 200-дән артык хәвәскәр артист үз осталыгын күрсәтә. Туган ил турында моңланалар. Күбесенең чыгышы әти-әни һәм кешелек дөньясын ярату хисе белән сугарылган. Бию безгә бирә эмоциональный настрой. Без берләшәбез, аралашабыз. Безнең аралашырга урыныбыз бар. Без биюдә генә түгел, без биюдән тышта аралашабыз. Алар үзләренең уныклары белән, балалары белән катнашалар. Аларга өйрәтәләр. Аларны тәрбияләйләр шушы җырлар аша, моңнар аша, эшләр аша. Үзләренә түгел, кешегә яшәүдә өстиләр алар. Диләр, что сез дә шулай булыгыз дип әйтмиләр генә. Ну, күрсәтеп торалар йөзләр белән. Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән фестиваль 8нче тапкыр үткәрелә. Быелгысы 25 мең өлкән яшьтәге катнашучыны берләштергән. Үзләрен кирәкле дә, бәхетле дә итеп тоялар. Бер көннәре дә җыр биюсез үтми. Алия Сабирова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бу минутка шундый яңалыклар иде. Алда сезне реклама һәм һава торышы турында мәгълүмат көтә. Шуннан соң безнең каналда хоккей матчы. Ак Барс үз бузында Хабаровскиның Амур командасын кабул итәчәк. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Что будешь готовить? Сегодня? Ничего. Я закажу свежеприготовленную халяль еду в Суши Топ. Суши Топ? Да, там вкуснейшая пицца, суши и роллы с доставкой до дома. И ты скорее звони в Суши Топ. Karim Tinchurin teatrı 8-9 oktyabrda Tuban Kama һәм Яршаллы шәһәрендә иң яхшы спектакльләрен күрсәтәчәк. Рәхим итегез. Нужны деньги, а карточку заблокировали или с нее списывают деньги? Приходите в офис Центра Финанс и получите деньги наличными. Наличные деньги – это всегда надежно. Ждем в офисах Центра Финанс. В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей Котофей. И за неделю поймал всех мышей. На лишние траты тебя мы не подначиваем. Телекарта говорит, смотри, не переплачивай. 12-й ежегодный открытый республиканский телевизионный фестиваль творчества работающей молодежи «Наше время Безнен Заман». Зональные туры пройдут в городах: Альметьевск с 4 по 5 октября, Набережные Челны с 11 по 12 октября, Зеленодольск с 18 по 19 октября. Гала-концерт 10 ноября 2024 года. Фестиваль «Наше время Безнен Заман» ждет тебя. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда һава торышына антициклон йогынты ясый. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Кукмара, Яшел Үзән һәм Балтачта болытлы урыны белән аяза, явым-төшем көтелми. Көндез температура 16-18, төнлә 5-7 градус. Буа, Тәтеш һәм Чүпрәледә болытлы һава, яңгырлар көтелми. Көндез температура 16-19, төнлә 6-9 градус жылы. Чиста, Яңа Шишмә һәм Нурлатта алмашмычан болытлы, явым-төшем көтелми. Көндез температура 16-17, төнлә 4-7 градус. Актаныш, Түбән Кама һәм Сарманда болытлы, яңгырсыз көн фаразлана. Көндез температура 14-16 градус, төнлә температура 3-6 градус жылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда болытлы, явым-төшемсез, температура көндез 14-16 градус жылы. Төнлә 0 градустан плюс 4 градуска кадәр. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә кояш күренмәячәк. Зиядә көндез 18, төнлә 7 градус жылы, болытлы, явым-төшемсез.
Болгарда көндіз 17 градус, төнлә 8 градусқа якын, болытлы яңгыр вәгъдә итмиләр. Алабугада температура көндіз 16 градус, төнлә 5 градус, болытлы явым-төшем көтелми. Казанда да болытлар куйыра, явым-төшем фаразламыйлар. Көндіз 17, төнлә 8 градус жылы. Атмосфера басымы нормадан югарырак, ул төркемеш баганасының 760 мм тәшкил итәчәк. Жел көньяктан секундына 4 метрдан артык, дымлылык 33%, магнит кыры тыныч. Әлегә шулар сезнең белән студиядә Рәдис Гарипов идем. Мин сезнең белән саубуллашам. Яхшы кәефләр сезгә.